Исәнмесез, дуслар! Балалы Солянканы башлыйбыз. Безнең бүген кәефләребез шәп, чөнки Көзге каникуллар. Безнең нәни йолдызлар. Каникулдан нишле икән? бу вакытта сезгә мин чәчкә, Мин Наилә Славина һәм мин Әминә Ахмеджанова сөйләрбез. Моңсу мизгелләр килеп җитте. Безнең хит-парадтан Җәмилә Хәлиуллина төшеп кала. тагын көтәбез сине, Милина. Бездә премьера. Көчле алкышлар белән каршы алабыз. Bir yansың сен миңа нұрын талнарның, жиғансың сен миңа бар гүлін даланың. Bir yansың қанатлар талпыныр шағымда, балалық рәхмәтім жерімді шағыла. Min sing'a ənkəyəm altınım, singə də özlədim dünyanın asılın. Ay qalan yaşını birimdi buyladım, örelіп alırğa жетmədi buylarım. Qadırləb üstərgən min sinin düyməşən, qoyunun gül bakşa nazlı jil sulışən. İndə bu jitsəm də min sing'a sabıymın, көңілің назларын көзіңнен танимын. Қадірлеп өстірген мен сенің düймешен, қойының гүл бақша назлы жел сұлышын. Енді бұл жетсем де мен сеңа сабыймын, көңілің назларын
каникулларын продуктив үткәрәчәк. Амелия Фатхиева турында сөйлибез без. Каникулларда ул урманга барып, гөмбә җыярга җыена. Китап укып, дуслары белән күрешеп һәм башкалар. Таллар иле акмамыктай тузганак. Минем газиз ватаным син, шау чәчәкле туган як. Томан сарган үзәннәре, зәңгәр күзле күлләре. Туганнан ук таныш алар, якын иттем үзләре. Туган ягым татар иле, мин бәхетле җирнең баласы. Мин бәхетле. Үләреңә иттең юлдан, барасы да әллә барасы син тәкәдә. Туган якта һәркем миңа җәндә газиз тоела. Кичләремдә учларыма күктән йолдыз коела. Туып үскән бишегем син, очыр өчен канатым. Ватанымның тәүге көнен мәңгегә дип ярадым. Туган ягым татар иле, мин бәхетле җирнең баласы. Мин бәхетле. Үләреңә иттең юлдан, барасы да әллә барасы син тәкәдә. Син тәкәдә. Киләсе йолдызларыбыздан шәп лайфхак. Каникулда максималь рәвештә актив булырга һәм сәяхәт итәргә кирәк икән. Рәйхан халык вокаль ансамблен каршы алабыз. Һәм ортада, иң уртада Әлифба дигән китап. Сурәтләре бик кирәкле, алып карыйбыз каптап. Телем дөньясына үчен
турында план төзеп куйган. Ә нәрсә эшләячәк ул? Яңа җыр өйрәнәчәк. Җәмилә Асадуллина каникулда Петербургка ярышка барырга җыена. Уңышлар теләп калабыз. Җиңеп кайт. Тик бездә иң матур
каникулда мин бик кызыклы китап укыйм. Чынлапмы? Мин урамда йөгерергә чыгам. Кызлар, сез үзегезнең вакытыгызны шундый файдалы итеп үткәрәсез икән, мин дә сезнең компанияга кушылам. Хәзергә без Риана Хәлиуллинаны тыңлыйбыз. Кадрия Җәләева дигәч, гармун күз алдына килә. Чөнки ул гармун турында җырлый. Тыңлыйк әле үзен. Йөрәкләр җилкәнә, кычкырып җырлый сәкинләр, дәртле гармун көенә. Җырлата
Икенче гармуннан бал-бал кыштай сайрата. Кирәк булса маңландыра, елата да җырлата. Җырлата да биятә дә, татар гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Җырлата да биятә дә, татар гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Гармуннары нинди йөк сара бу баян тәлгән. Татар гармун тавышларын таныйбыз әле каян. Җырлата да биятә дә, татар гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Җырлата да биятә дә, татар гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Җырлата да биятә дә, татар гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Халкымның гармуннары. Рәйдә Госманова каникулда конкурсларга әзерләнергә җыена. Көндә репетиция ясаячак. Әзрәк ял итәргә дә онытма. Әткәмән кәм сүзе белән ошылган телем минем. Син бирдең миңа ышаныч, кичкәндә белем илем. Иң газиз татар телем син, кадерле туган телем. Төрле телләр бакчасында хуш исле гүзәл гөлем. Иң газиз татар телем син, кадерле туган телем. Төрле телләр бакчасында хуш исле гүзәл гөлем. Ата-бабамнар үткәнен белдем мин синең аша. Башка телләрнең эченә кердем мин синең аша. Иң газиз татар телем син, кадерле туган телем. Төрле телләр бакчасында хуш исле гүзәл гөлем. Ярдәм иттең белдерергә күңелемдә ни барын. Син ярдәм иттең аңларга кешеләрнең моң-зарын. Иң газиз татар телем син, кадерле туган телем. Төрле телләр бакчасында хуш исле гүзәл гөлем. Иң газиз татар телем син, кадерле туган телем. Төрле телләр бакчасында хуш исле гүзәл гөлем. Төрле телләр бакчасында хуш исле гүзәл гөлем. Хуш исле гүзәл гөлем. Айза диңгезгә барарга җыена һәм урманда йөрергә. Айза, безне дә үзең белән алырга онытма.
Уныда юлар, сулыда юлар, юларга кемнәр чыга. Таңда еге җырлап булса, кыз күңеле ничек чыда. Таңда еге җырлап булса, кыз күңеле ничек чыда. Егет китәр еракларга, эзләрен яңгыр юар. Кыз көне саен җиле булып, авыл башына чыгар. Кыз көне саен җиле булып, авыл башына чыгар. Көтмәде бүртер кызлара, онын күнәйле шуар. Яңгыр түгел күз яшьләре, кызның иренен юар. Яңгыр түгел күз яшьләре, кызның иренен юар. Уныда юлар, сулыда юлар, кайтмыйча ничек чыдар. Таңда егет җырлап кайтыр, кыз йөгереп каршы чыгар. Таңда егет җырлап кайтыр, кыз йөгереп каршы чыгар. Таңда егет җырлап кайтыр, кыз йөгереп каршы чыгар. Тимур Рахимов каникулда авылга кайтырга җыена. Урманда гөмбә җәшәк һәм гөмбә ашы пешерәчәкләр.
Интернетта күндә яңалык. Язылыгы, күзәтеп барыгыз. Бүген кемнәр җырлады әле? Мин дә онытып җибәрдем. Кызлар, бердә борчылмагыз. Хәзер тиз генә кемнәр җырлаган карап чыгабыз да, аннары хит-парадның җиңүчесен билгелибез. Әйтергә онытқаман. Нәрсәне? Онытмадың, Әминә. Үзем әйтәм. Киләсе йолдызыбызны каршы алабыз.
Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Шулай тиз. Бик күңелле булды. Балаларның каникуллары әле дәвам итә. Сез инде ялда итә белегез һәм уку турында да онытмагыз. Сезнең белән мин, Әминә Әхмәтҗанова. Мин Чәчкә. Һәм мин Наилә Славина булдым. Сау булыгыз!